Эфирда атна информацион программасы урын алды. Хәерле кич, исәнмесез безнең бүгенге чыгарылышта. Һөнәр сайлау, язмыш сайлау, Әлисхозда һөнәри юнәлеш бирү буенча ачык ишекләр көне булып үтте. Энергетиклар чаңгы ярышында көч сынашты. Бу атнада районыбыз авылларында халык җыеннары старт алды. Мәгълүм булганча, җыеннарда авыл кешесе район җитәкчеләренә үзен борчыган сорауларын җиткереп, хәл итәсе мәсьәләләргә ачыклык кертә. Авыл җирлегендә башкарылган эшләргә хисап ясала. Очрашуда район башлыгы Рәис Миңнеханов, аның урынбасарлары һәм халыкка хезмәт күрсәтүче оешма предприятие җитәкчеләре катнаша. Беренче җыен 7 февраль көнне Арташ, Кибәче, Икшермә җирлекләрендә узды. Авылларда медицина, мәгариф, мәдәният учреждениеләре, авыл хуҗалыгы тармагы оешмалары яхшы гына эшләп килә. Цивилизация чыганаклары белән тәэмин итү эше дә үсү ягында. Гомумән алганда яшәү шартлары елдан-ел камилләшә. Үз җирлекләрендә ел дәвамында башкарылган эшләр турында Арташ, Кибәче, Икшермә авыл җирлекләре башлыклары халык алдында хисап ясады. Шулай ук җыеннарда Энергосбыт җитәкчесе Рафил Галимҗанов утка һәм коммуналь хезмәтләргә бердәм түләү квитанцияләре, янгын күзәтчелеге бүлегеннән Илдар Хуҗин янгын куркынычсызлыгына кагылышлы мәгълүматлар җиткерде. Халык исә район җитәкчеләренә авылларда интернет челтәрен булдыру, кичкенә авылларда юлларны төзекләндерүгә кагылышлы мәсьәләләрне җиткерде. 8 февраль көнне Балтач районында ел хатын-кызы ел ираты конкурсы булып үтте. Анда безнең районыбызның 4 гүзәл заты көч сынашты. Саба дулкыннары телерадио компаниясе директоры Әлфия Мөбәрәкова лидер хатын-кыз номинациясында чыгыш ясап, җиңү яулады. Саба гимназиясе директоры урынбасары Лариса Шамсидинова ел үрнәге Курсабаш авылыннан терлекче Ойназ Шайнурова минем һөнәрем, минем язмышым, Олы Кибәче авылы китапханәчесе Гөлүсә Фатыйхова мәдәният һәм рухият номинациясында катнашты. Менә мин үземнең эшләү дәверемдә шушындый конкурсларда бик күп мәртәбәләр катнашырга туры килде, чөнки бу инде теге гасырдан бирле бара торган конкурсларның берсе. Менә узган елны гына искә алып китсәк, узган ел без ана хатын-кыз ана дигән номинациядә Шамилова Рошания апа Югары Симит авылыннан катнашып, ул номинациядә җиңүче булды һәм хәтта республикабызның беренче президенты Минтимер Шәрипович аңа тун тапшырган вакытта бүләк иттереп, аның каршында тезләнде. Менә бу бик зур бәя дип мин әйтер идем. Аннан соң 7-8 номинация белән бара идек һәм һәр номинациядә без җиңүләрне яулап кайтып килдек. Быелгы елга килгән вакытта без 10 номинациянең 4-сеннән алып килдек катнашучылар. Менә беренче булып чыгыш ясадык 7-8 район арасында һәм мин әйтер идем, бик матур гына иттереп чыгыш ясадылар безнең килгән шушы бүгенге бәйгедә катнашучылар. Ул инде мәсәлән Курсабаш авылыннан безнең терлекче кызыбыз, ул инде Казан кызы булса да авылга кайтып үзенең бәхетен тапкан һәм 3 бала тәрбияләп үстерәләр бүгенге көндә һәм инде ул күп тапкырлар республика дәүләт бүләкләренә лаек булган хатын кызыбыз. Аннан соң телерадио компанияның җитәкчесе Әлфия Галимҗанова инде ул дөрестән дә менә шушы ничек итеп телевидениеның барлыкка килүе, районнарның совет чорыннан, партия чорыннан бүгенге көнгә килгәннәрен шушы кыска гына 7 минут эчендә халыкка китереп җиткерә алды. Аннан китапханәләр системасына кергән Кибәче авылы китапханәчесе шулай бик матур чыгыш ясады. Китапханәгә халыкның йөрүен һәм һәрбер төр сорауга китапханәләр аша җавап табарга мөмкин икәнлеген ачып бирә алды. Һәм 4-нче булып чыгыш ясадылар безнең Саба гимназиясе. Ул коллектив шулай ук балаларның пионерда, комсомолда ничек итеп тәрбияләнгәннәрен, ничек итеп өстәмә белем дәресләрдән соң алганлыкларын бүгенгесе жюри коллективына күрсәтә алды дип уйлыйм. Инде горурланып та әйтерлек, Сабах районы бит ул аның халкы иши белән дә тышкы яктан да матур, гүзәл халык яши бездә. Моның шулай икәнен менә Мисс Татарстан Шарафиева Зөлфиянең узган елда Мисс Татарстан булуы бу бит район өчен бик горурлык. Һәм быелгы елда Икшермә кызы Бәширова Диләрә шулай ук студентлар арасында 100дән артык студент катнашкан бәйгедә беренче урынны яулап ала алуы шулай ук күп нәрсә турында сөйли. Чөнки бүген генә бәйгедә катнашып, иртәгә мондый дәрәҗәгә ирешеп, бу инде үзенең бала чагыннан тормыш, шушы яшәешеннән килеп чыккан күренешләр дип мин әйтер идем.
Һөнәр утта янмый, суда батмый торган хәзинә. Тәрбия системасында һөнәри юнәлеш бирү эше әһәмиятле аспект булып тора. Россия Федерациясе президенты Владимир Путин берничә мәртәбә ассызыклады. Белем бирүне үстерү, һөнәри юнәлеш бирү эшенә аеруча зур игътибар бирү зарур. Һөнәр кадрларын әзерләү якын киләчәктәге үсешнең әһәмиятле элементы булып тора. Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министрлыгы һәм Лубьян урман техника көллияте хезмәткәрләре чыгарылыш сыйныф укучыларына һөнәри юнәлеш бирү максатыннан чираттагы очрашуны безнең Соба районында үткәрделәр. Чыгарылыш сыйныф укучылары, аларның әти-әниләре лесхоз мәдәният йортына ачык ишекләр көненә җыелган. Әлеге чара район җитәкчелеге килгән кунаклар өчен мавыктыргыч күргәзмә белән танышудан башланып китте. Иң элек Лубьян урман техника көллияте әзерләгән күргәзмә каршы ала. Стендка бүгенге заманны чагылдыручы сүрәтләр белән бер рәттән тарихи фотолар да урнаштырылган. Аңа күз салсаң, үткән елларга кайтып, бүгенге чорга кадәр сәяхәт кылырга мөмкин. Алга таба Кукмара районының Березняк, Сабаның Лесхоз, Иштуган, Сабабаш мәктәпләрендә 9-11 сыйныфлар өчен эшләүче урман хуҗалыгы түгәрәгендә барлыкка китерелгән кул эшләнмәләре белән танышырга мөмкин. Әле күптән түгел лесхозда сертификацияләнгән 25 төрле үлән чәе җитештерелә башлады. Ул да күргәзмә белән танышучыларны үзенә җәлеп итеп тора. Яңа гына пешеп чыккан ипи, урман суы, лесхоз сувенирлары, талдан үрелгән эшләнмәләр, хәрәкәткә килер сыман тоелган урман җәнлекләре һәм башка бик күп төрле гаҗәеп эшләнмәләрнең берсе дә күз уңыннан читтә кала алмый. Ленин урманчылыгының серле сандык клуб берләшмәсенең шигүле бизәкләре милливлекне чагылдырса, Кукмараның киез итекләре халкыбызның уңганлыгын дәлилли. Урман тиңсез хәзинә. Лесхоз урман хуҗалыгында ул 60 мең гектар майданны били. 6 участок урманчылыгы бар, шулай ук агач эшкәртү һәм орлыкчылык үзәге, дендрасат безнең инде комплекслы эшләр алып барабыз бүгенге көнгә. Бу инде комплекслы алып бару, агач орлыгы җыюдан тотынып, аларны чистарту, чәчү һәм ябык тамырлы агачлар үстерү, аларны урманнарда утыртып, аларны тәртипләп үстерү һәм шулай ук инде безнең менә урманнар төбешебез бит инде урманнарны янгыннардан, урлаучылардан саклау белән шөгыльләнәбез. Шулай ук инде безнең яңадан тагы үзебезнең менә побочный пользование йөртәбез инде. Монда безнең умартачылык, терлекчелек, шулай ук барыгыз белгәнебезчә безнең инде эчә торган су тутырабыз торган цехыбыз бар бит инде, урман дип атала. Һәм бүгенге көндә яңадан менә яңа цех ачтык. Ул безнең инде төрле үләннәрдән җыйган чәй ясыйбыз, 25 төрле. Менә шулай урманнарны кисеп, аларны эшкәртеп, алардан күп төрле товарлар җитештереп, күңелле матур яшәп киләбез. Менә чыгарылыш сыйныф укучысы урманчы һөнәрен сайлап ялгышмыймы? Юк инде, менә без шуңа күрә аларны җыйдык, аңлатабыз бит инде. Урманчы, менә без монда күбебез, бөтенебез дә инде шушы Лубьян урман көллиятен, аннан инде безнең вакытта шул Йошкар-Ола Марлийский политехнический институт, университет инде шунда төгәлләгән идек. Бүген көндә бит инде безнең Казанда ачылды, анда да укыйлар. Шуңа күрә хезмәт хаклары безнең әйбәт. Менә без комплекслы алып барган вакытта урманны, монда беркем дә генә дә кайта икән, безнең һәрбер вакытта да эш урыннары бар, эш бар. Ел саен яңа төрле цехлар ачабыз, яңа производстволар ачабыз. Менә шул мөнәсәбәттән быел менә без Сабабаш, Мишабаш, Шәмәрдән, Курса, Ленинский урманчылыкларында яңадан менә кышкы чорда урманчыларыбызга эш булсын өчен яңа цехлар алышып куйдык. Уртача менә мин әйттем бит, хезмәт хакы бүгенге көндә авыл җирендә яшәгән кешегә 21 мең. Монда инде берничектә андый теге мин эшкә кайтырмын да акчасы булмас дигән фикер юк. Бүгенге көндә урман комплексында 610 кеше эшли, 80-е инженер-техник хезмәткәр. Кадрларның 70% югары белемле. Урманчылар үзләренә алмаш калдыру өчен нигезне бүгеннән үк салып куярга кирәк дигән фикердә. Мондый очрашуларның асылы менә шуннан гыйбарәт. Безгә бүгенге көндә специалистлар, яхшы специалистлар бик тә кирәк. Шуның белән шундый очрашулар оештырабыз, уздырабыз. Балаларга күрсәтәбез, ничек техникум, ничек нинди тормыш белән яши, нинди эшләр анда алып барабыз, нинди спортивный мероприятиялар тоже алып барабыз инде. Техникум, безнең техникумга 95 ел булды, аны беләсез. Шуның белән аның историясе бик зур. Аннан
менә укып чыккан зур кешеләр бар. Шуның белән ул техникум безнең бик куәтле дип әйтик. Лубьян урман техника көллиятенең 97 еллык тарихы бар. Бүгенге көндә ул 4 төрле юнәлештә белем бирә. Студентларга 3 тулай торак спорт комплекслар төзелгән. Яңа ау белгечләрен хәзерләү бүлеге дә эшләп килә. 2012 елдан бирле колледж исеме бирелде, көллият исеме. Ул техникум булып калачак безнең күңелләрдә. 97 еллык тарихы бар. 21 елда Биклән урман мәктәбен күчереп, үзенең студентлары белән 22 студенты белән Лебедев, помещик Лебедев базасында була инде, аның Лубьян җирлегендәге помещик үзенең яхшы гына булган, яхшы дәрәҗә булган строениеләрен, зданиеләрен калдырып китә. Шул урында техникум төзелә. 21 елдан бирле бер дә туктаусыз 97 ел дәверендә 9000 ярымнан артык студентлар, белгечләр чыгарылды. Бүгенге көндә безнең көллиятыбыз 4 юнәлештә 4 белгечләр әзерләү өстендә эшли. Аның беренчесе урман белгечләре, лесной лесопарковое хозяйство дип атала инде ул. Анда без 2 группа җыябыз, 50 урын безгә дәүләт бирә. Шушы мөмкинлекне бирә бюджет хисабыннан. Икенчесе аның хисапчы, бухгалтерия һәм экономистлар әзерләү бүлеге. Анда 25 кеше алырга мөмкинлегебез бар. Өченче юнәлешебез ландшафт төзелеше, ландшафтный дизайн атала. Бүгенге көндә безнең студентларыбыз бу юнәлештә үзләрен ил күләмендә таныттылар. WorldSkills дөнья чемпионатында катнашырга безнең бер мөмкинлегебез бар. Быелгы елда Россия күләмендә үткәрелгән чемпионатта Южно-Сахалинск дибез, Көньяк Сахалинда катнашырга тиеш булалар. 4нче юнәлешебез без быел ачабыз охотоведение, звероводство. Без быелгы елда әйтә алабыз. Көллиятыбыз капиталь ремонтны тәмамлап килә. Бу өлештә һәр даим безгә, һәр даим үзенең игътибары һәм булышлыгы белән республикабыз президенты Рөстәм Нургалиевич Миннаханов һәр даим безгә үзенең булышлыгын күрсәтә. Лубьян быелгы елда бик зур күләмле ремонтка акча дәүләттән алды. Һәм бүгенге көндә укыту цехын, участогын ремонтлау, аны яңа станоклар белән тәэмин итү бара. Бу өлештә инде без станокчылар һәм агач кертү һөнәрен үзләштерү буенча юнәлеш алабыз дип уйлыйм. Алдагы елларда бу белгечлек буенча да ачырбыз. Аннан соң безнең укучыларыбыз үзенең төп белгечлеклеген өстенә эшче һөнәрләр алалар. Кыз балалар кәрзин толыннан кәрзин үрү һөнәрен алалар. Бу бүгенге көндә народный промысел бик күп кенә мероприятиеләрдә дип әйтик инде. Без үзебезнең шушы чималларыбыз белән чыгабыз, күрсәтәбез. Халык бик яратып ала. Аннан соң ир-егетләребез безнең трактор йөртү һөнәренә права алалар һәм урман кисү, вальщик һөнәрен үзләштерәләр. Аннан соң инде яшел хезмәтче, лесовод һәм рабочий зеленого хозяйства дип атала. Шул белгечлекләрне алалар өстәмә. Желание бар инде керергә, но булып чыкса керермен дә инде. Булып чыкмаса, белмим. Табигатьне яратасыңмы? Урманчы буласы киләме? Урманчы буласы килә, урманны бик яратам. Үзем урман янында үстем инде. Гаиләгездә урманчылар бармы? Булай урманчылар юк. Туганнарыгыз арасында? Бар, туганнар арасыбызда урманчылар. Алар эшлиләр, рәхәтләнеп, аларга эш эшли. Бүтән бер эшләргә, мен алардан сораштырдым, алар әйттеләр, әйбәт эш, минем дә эшлисе килә, үземә ошаттырдым инде ул эшне.
Урман хуҗалыгы министрлыгы республика районда башкарылган эшләр турында әзерләнгән видеороликны караганнан соң сәхнәдә Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миңнеханов сүз алып сөйләде. Дөресен әйтергә кирәк, мин өчен бик якын бу җыен. Мин үзем дә шушы урманчылык белән бәйле, һәм инде шуның белән тормыш итәм. Менә Лубянда дөресен әйтергә кирәк. Яннан аякка бастым. Беренче испытаниялар шунда узды. Анда завод бар, заводны ликвидация ясап, һәм инде лесопункт булдырып, шундай эшләр белән анда үземнең эш башлаган вакытларым. Дөресен әйткәндә, бүгенге көндә безнең республикабыз президентыбыз инде ул урманчы булган аркасында игътибарлык урман хуҗалыгына һәрвакытны бар. Республика буенча менә эшләнгән эшләребез, сез күрәсез, ул шушы ярдәм нигезендә безнең өстәмә урманнарның майданнарын арттыруда, ел саен республика үзенең финанслаштыруда, һәм инде агачларны эшкәртү заводларын булдыру, сез белгәнчә, инде безнең Елабугада бу зур күләмдә агач эшкәртү бара, һәм инде республикабызда күп объемнар безнең киселә. Һәм инде моны кисүдә һәм чыгаруда шул республиканың бик зур ярдәме бар. Бу эшне яратучылар кирәк. Күпмедер игътибарлык һәм киләчәккә әзерләү специалистларны ул югалтылып торган, инде ул безнең урманчылык кына буенча түгел. 90-нчы еллар ул бөтен отрасльдә дә ул проблемалар барлыкка килгән иде. Бүгенге көндә республика һәм Россия Федерация буенча хезмәткә өйрәтү ул скиллсны сез беләсез, безнең техникум һәм училищеларда һәм мәктәпләребездә инде безнең менә быелдан үзебезнең районыбызда былай да безнең балаларыбыз 14 яшьтән уже каядыр хезмәт куялар иде. Инде быел күбрәк балаларны кайсы киләчәктә кайсы хезмәттә эшлисе килә, шунда эшләү һәм инде өйрәнү бу эшкә. Республикадагы безнең урманчылык буенча юк иде факультет. Инде үзебезнең республикабызның җитәкчеләренә бик зур рәхмәт. Безнең бу Сехоз академияда бу факультет булдырылды. Анда укырга мөмкинлек туды. Шул вакытта саклап калынды безнең Лубян техникумыбыз. Һәм инде ул җиһазлану безнең федераль программалар нигезендә бүгенге көндәге ремонтлау, аны җиһазландыру республика өлеше бик зур. Инде иң авыр анда ул юл, инде безнең менә Елабуга ягыннан анда асфальт төшелгән ташкан юлларыбыз, ул бик зур мәсьәлә, потому что бүгенге көндә инде авылның тормышы да ул авылга хәтле юл булмаса, авыл юк дип әйтергә кирәк. Дөрес, ул Лубянда мен үзем хезмәт куя вакытта да элегрәк ул юл мәсьәләләре бик авыр. Анда бару, кайту бик уңайсыз. Бүгенге көндә инде хәзер ул мәсьәләләр шишелде. Көннән-көн безнең республикабызның программалары нигезендә ул җиһазлана, уңайлыклар көннән-көн арттырылып бара. Урман тармагы белгечләре урманчы һөнәренең барлык баскычлары турында сөйләде. Булганны саклау, урманнарны үстерү, киңәйтү урманчының төп бурычы, аңа иң мөһиме табигатьне ярату сыйфаты хас булырга тиеш.
Байлар сабасында чираттагы сәүдә йорты ачылу тантанасы булды. Гаилә сәүдә йорты мәктәп урамы 49-нчы йорт адресы буенча урнашкан. Завод белән эшләнгән әлеге бинада һәркем үзенә кирәк булган әйберләрне сатып ала. Әлфия Мөбарәкова әзерләгән материал реклама хукукында урын алачак. Байлар сабасында төзелеп файдалануга тапшырылучы гаилә сәүдә үзәгенең ачылышында без дә булдык. Карап торуга ук матур, күзнең явын алырдай бу бина күз ачып йомганчы төзелде. Байлар сабасында халыкка 20 елдан артык сәүдә хезмәте күрсәтүче Розалия Сибгатова үзенең тормыш иптәше Хайдар әфәнде кызлары һәм кияүләре белән тиз арада сафка бастырды аны. Кибет бинасын ачу тантанасына халык күп җыелган иде. Бу көннең буласын күпләр алдан ук көтеп торганнар. Тамашаны алып баручы егетләр программаны шактый кызыклы итеп әзерләгәннәр. Программага нинди генә уеннар кертмәгән алар. Ул көнне бирегә килгән халык рәхәтләнеп уйнады да, бүләкләр дә алды. Кибет ачылышын күрергә Саба халкы гына түгел, күрше-тирә авыллардан да килгәннәр. Иң элек Рауил мулланың үгет нәсихәте тыңланды. Аннары сүзне район җитәкчеләре алды. Без 10 ел башында бу бинаны төзи башлаган идек. Монда инде аларның гаиләләре, көчле командалары бик күп көч куйдылар һәм менә бүгенге көндә шушы бинаны төзеп бетереп, сафка бастырып киләләр. Мин уйлыйм инде алар шушы биналарын матур гына кулланып, халыкка хезмәт күрсәтеп, матур иттереп, үзләренең бизнесларын дәвам итерләр дип. Бу инде яңадан әйтәсе килә менә Сабада булган бизнесменнар бүгенге көндә үзләренең бизнесларын киңәйтүгә һәм яңа усуллар кулланып үзләренең эшләрен дәвам итүгә акчаларын кертә башладылар. Һәм бу бик яхшы күренеш, чөнки үзләре өчен дә һәм халык өчен дә бик зур уңайлыклар тудырыла һәм инде зур мөмкинлекләр ачыла. Мондый мәхәббәт биналар төзелүе Сабабыз өчен зур шатлык. Саба халкы исеменнән, без барыбыз да исеменнән аңа исәнлек, саулык, семья бәхете, кияүләре балаларының игенен күреп, оныклары белән бергә шушы кибеттә халыкның көнкүреш мәнфәгатьләрен кайгыртып эшләргә дигән өметтә каласы килә. Бик зур рәхмәтемне белдерәм Рәис Нургалиевичка. Мин инде кибет салабыз дип кергәч, ул безгә ышанычын белдереп, ризалыгын бирде һәм аның кул астында эшләгән барлык хуҗаларга рәхмәтемне белдерәм. Без инде шушы ике кеше белән, Расих Мөбарәкович, Илнур Илдусович белән хайран гына җөмләләр төзеп, хайран гына проектлар төзеп, үзләре миңа бик нык булыштылар. Рәхмәт аларга, гаиләләрендә иминлек, тынычлык, саулык, сәламәтлек. Халыкны да һәм хуҗаларны да шушы сәүдә үзәгендә матур гына, тыныч кына эшләрбез һәм яшәрбез дип ышандырып каласым килә. Рәхмәт килүегезгә. Гаилә сәүдә үзәге хуҗасы Розалия Сибгатованың сөенеше эшенә сыймый. Кибет эше зауык белән эшләнгән. Биредә иратлар һәм хатын-кызлар өчен кием-салым, аяк киемнәре, балыкчылар өчен барлык кирәк-ярак, ит һәм ит продуктлары, кәҗә сөтеннән ясалган сыр һәм сыр продуктлары, сөте, йогурты, чәч-тараш, челтәр һәм тюлләр, балалар өчен затлы киемнәр, Мәскәү шәһәреннән кайтарылган зауыклы кием-салым бар да бар. Без инде үзебез уйлавыбызча һәр сәүдә ноктасы үзенчәлекле. Монда яңа сәүдә нокталары, мәсәлән, балалар киемнәре аерым бер ноктада, ремонт сотовых телефонов, компьютеров, планшетов, распечаткалар аерым бер ноктада була. Сырный лавка, мясо маркет үзе аерым бер ноктада. Балыкчылар өчен аерым бер сәүдә үзәге. Үзенчәлекле кибет булыр дип ышанабыз. Кибет ачылышы тантанасына килгән һәркем күңел күтәренкелеге һәм яхшы кәеф, матур уйлар белән таралды. Бу кибетнең ачылуына бик шат, мине бик тә куандыра аның эш сәгатенең озак булуы. Хәзер спорт яңалыклары хакында. Шелтәр компаниясе Ачык акционерлык җәмгыятенең Алабуга электр шелтәрләре филиаллары арасында үтүче чаңгы ярышы быел Саба районында оештырылды. Теманы чираттагы сюжет дәвам итә.
Шаңғы ярышына республикабызның Алабуға, Соба, Теләші, Кукмара, Мамадыш, Менделеевск, Әгіржі районы энергетиклары келген традицион рәвішті уздырылушы ярыш 15-ші тапқыр өтә. Узган ел Алабуғада ұйыштырылған булса, Байлар сабасының алдыңғы инфраструктурасы, яңа шаңғы базысы һәм иң яхшылар рәтендә булучы трасса быел үзенә җәлеп иткән. Елабужские электрические сети обслуживают электрические сети в 7 районах Республики Татарстан. Это начиная с Агрыза, Агрыз, Менделеевск, Елабуга, с районом Мамадыш, Кукмар, Сабы, Телечи. Вот представители всех этих районов сегодня здесь, готовы, так сказать, к старту. А почему вы выбрали наш район? Сабинский район уж традиционно, у нас в елабужских сетях традиционно соревнования по лыжам проводятся. То есть Сабинский район очень гостеприимный район. Ильгиз Исламович, начальник района, очень ответственный и достойный руководитель, который все прекрасно это дело нам организовывает. Поэтому всегда очень рады. И инфраструктура здесь в отличном состоянии, и погода, как видите, благоприятствует нам, наверное, только в Сабинском районе сегодня. Работники Сабинского РЭС, коллектив, это один из самых передовых коллективов елабужских электрических сетей. Коллектив очень дружный, надежный, всегда готов прийти на выручку, взаимопомощи в другие районы. Вот недавно была авария в Телечинском районе. Все дружно в выходной день выехали, помогли. То есть очень достойный коллектив. Сегодня было как раз договорное собрание по итогам 2017 года. То есть коллектив задавали вопросы, мы благодарили коллектив. То есть именно взаимоотношения администрации, коллектива, профсоюза, это все вот дает такой вот успех, вот такие вот красивые соревнования, возможность устроить. То есть и работа, и отдых, и спорт, все вместе. Барлыгы 85-кә якын шаңгычы катнашты. Старт яшь категориясына карап, 35-45 яшькә кадәр булган һәм 45 яшьтән өлкәнрәк ир-атлар өчен бирелде, хатын-кызлар өчен яшь чикләве булмады. Ярышта Алабугадан җитәкчеләр командасының катнашуы да коллективта сәламәт яшәү рәвеше алып баруның матур үрнәге булып тора. Коллегалар белән мондый очрашуны һәр ел көтеп алабыз. Үзебезнең район белән горурланабыз, ди Соба районы электр шелтәре җитәкчесе Илгиз Талипов. Көннәрдә мотор шул хәле, Аллаһ Тәгалә безгә кояшны чыгарды. Без бүген көне буена иток ясыйбыз. Алла эшләгән елга карап. Безнең чыннан да алдагы елга эшләгән караганда иток ясасаң, бик уңышлы үткәрдек. Иң самый булды, ансы хавыф хәтәрсез. Травма алмыйча, исән-сау эшләрне башкарып чыгардык. Менә чаңгычылар килде төрле районнарда. Нинди фикерләр ишетәсез? Монда безнең 7 районына катнашканда сын мәгънәсендә спортсменнар, алар потому что көчле була алмыйча булдыра алмыйлар. Безнең профессия шундый. Багана башламаганда берсе сакрап тормый. Бөтенесе раз икән күтәрелә, биеккә. Белеме булса да. Зур рәхмәт сезгә. Менә мин әйтергәм тагын шушы мәртәбә буындай матур җирне район тырышлыгы белән эшләгән җир. Безнең дә шактый гына хезмәт керде монда 4-6 фидерларга ремонт ясадык. Алар безне район мактап алды. Безнең шундый хезмәтне бик килгән кешеләр шул хәле матур итеп мактыйлар бу урынны. Аларның күңелләре шат бүген бөтенесендә. Безнең аеруча бүген үткәрергә әйтеп торам. Шушы отчетлар әйбәт булды. Амин, матур яшәсен. Сезгә зур рәхмәт. Район руководствосына зур рәхмәт. Алар безне шундый матур җирдә үзебезнең җимешләр ясаган җирдә матур итеп үзебездә яйта беләбез. Яйтыр ясын. Ярышның нәтиҗәләренә килгәндә 45 яшьтән өлкәнрәк ир-атлар арасында беренче урынны Мамадыштан Илдар Низамиев алды. 45 яшькә кадәр булган ир-атлар арасында Алабугадан Алексей Марков беренче, 35 яшькә кадәр булган чаңгычылар арасында беренче урынны Кукмарадан Дамир Ваказов яулады. Аннан 6 секундка гына калышып килгән райондашыбыз Айнур Хадиев икенче урында. Хатын-кызлар арасында беренче урынга Ерак Әгерҗи районыннан килгән Наталья Шакирова лайык булды. Спасибо большое за трассу, которую вы подготовили. И у нас в Агрызском районе не так хорошо сделано.
приходится выезжать на соседние трассы в Удмуртии, там тоже хорошо занимаются. Много уделяют внимания спорту. Спасибо вам большое за прекрасную погоду. Мы когда выезжали к вам, у нас была метель. А встретил ваш район нас ярким теплым солнцем. Спасибо вам за гостеприимство, за ваше. А вы сами кем работаете? Я работаю замначальника Агрызского РЭС по реализации услуг. Работаем с населением, с заявлениями граждан. Җиңүчеләргә акчалата бүләк һәм мактау грамоталары тапшырылды. Районыбызның спорт мәктәбе, мәдәният йорты хезмәткәрләренең җылы кабул итүе, эшне югары дәрәҗәдә оештырулары кунакларда бары тик җылы хатирәләр калдырды. Узган шимбәдә югары Симет авыл җирлегендә Саба торак коммуналь хуҗалыгы призына милли көрәш бәйгесе буенча район чемпионаты булып үтте. Бәйгенең тантаналы ачылышында район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Тахир Шәрәфиев, районның спорт һәм яшьләр эшләре бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, Саба торак коммуналь хуҗалыгы җитәкчесе Илнур Хабибуллин, урындагы җитәкчеләр, җирлек халкы катнашты. Кадерле балалар, якташлар, көрәш яратучылар, һәм инде бу көрәшне оештыручылар. Менә бик игелекле эш эшләнгән дип саныйм, чөнки Сабан туеның иң атрибуты, иң аерылгысыз өлеше ул татар көрәше. Инде яшерен батырып түгел, соңгы елларда көрәшчеләр сыйрая башлаган иде. Ләкин менә монда килгәч, ямадан бер тапкыр карап торганнан соң менә 60 укучы балалар килгән. Бу инде көрәшнең киләчәге бар дигән сүз. Аннан соң районымызда безнең спорт белән шөгыльләнү өчен бөтен мөмкинлекләр тутырылган. 67 авылга 197 спорт корылмасы бар. Бу әлбәттә безнең шикелле авыл хуҗалыгы районына әйбәт түгел, салмас саннар дип әйтелә. Аннан соң менә бу соңгы елларда аны шушы югары Симет авыл җирлегенә кергән авылларга түгел, югары Симет авылларында мәдәният йортлары, фаплар, детсадлар, спорт-заллар, юллар, шушындай әйберләр төзелде. Бу халыкның яшәвен күпкә җиңеләйтә торган һәм инде үсеп килүче яшь буынга шөгыльләнү өчен бөтен мөмкинлекләрне тудыра дип әйтер идем. Аннан соң Илнур Габидович бик матур эш уйлагансың. Бүгенге көрәшнең спонсоры ул. Шуңа күрә бу инде ел сайында дәвам итәр дип мин уйлыйм. Район руководстводан киңәшләшкәннән соң шундый фикергә килдек, шунда үзебезнең Симет җирлегендә матур итеп кенә шушы район белән балалар көрәше уздырырга. Мин сезгә шуны гына телим инде, тагы тормышта итеп күрсәтте. Менә шушы көрәш, матур көрәш алымнарын күрсәтеп, бер-беребезне иңгәтмичә самыйларны, бүген кем белән генә түгәрәкләрне тукталып, алатыга яшисезләр. Шуңа күрә бер-беребезне иңгәтмичә, бер-беребезне саклап, матур көрәш алымнарын күрсәтерсез дип ышанып калам. Сезгә бөтенегезгә дә исәнлек, саулык, сәламәтлек, балаларны тырышып укырга, алга таба да матур җегетләр, матур без Сабада гурланып яшәргә җегетләр булып үсүегезне теләп калам. Югары Симет авыл җирлеге башлыгы Илгизәр Әхмәдуллин көрәшчеләргә ярышта катнашу үзе зур батырлык, имгәнүләрсез матур уен күрсәтергә язсын дип мөрәҗәгать итте. Көрәш бәйгесенә байлар сабасыннан Симет, Мишән, Сабабаш, Шытсу, Икшегмә, Шыңар, Тимершык авылларының иң көчле спортчылары килгән. 2004 елгы һәм аннан да яшәрәк малайлар 26, 29, 32, 36, 40, 43, 46, 50, 55 килограмм һәм аннан авыррак үлчәүдә бил алышты. Үз үлчәү авырлыгында җиңү яулаган көрәшчеләргә оештыручылар тарафыннан әзерләнгән бүләкләр тапшырылды. Атна информацион программасы шуның белән тамам. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җирле бүләк тапшыруы урын алачак.